Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада уртак тырышлык белән зур нәтиҗәләргә ирешеп була. Әлмәттә күп фатирлы йортта яшәүчеләр кор белән көрәшкә чыкты. Сынмаска, сыгылмаска, Баулы егете Марат Ильясовның тормыш девизы әнә шундый. Сау сәламәт кешеләр тормыштан зарланып яшәгәндә, ул тулы параличтан соң тернәкләнеп башкаларга да ярдәм итә. Начар һава торышы игелекле эшләр өчен сәбәп булды. Әлмәтлеләр йөк машиналары йөртүчеләренә ярдәмгә килделәр. Баулы шәһәренең Муса Җәлил исемендәге мәдәният йортында волонтерлар хәрбиләр өчен окоп шәмнәре ясыйлар. Бу эшне хәрби хезмәткәрнең тормыш иптәше оештырган. Чарада катнашучылар бер кич эчендә 50 шәм ясарга өлгергәннәр. Волонтерлар моның белән генә шикләнмәячәкләр. Внуково территориаль-иҗтимагый үзидарә рәисе Марина Петрова бу игелекле эшкә күршеләрен дә җәлеп иткән. Мондый ярдәмне алгы сызыктан хатын-кызның ире сораган. Так как все-таки сидят в окопах, мерзнут, поэтому для тепла изготавливаем и отправляем для наших непосредственно бойцов. Әнисенә булышырга 8 яшьлек Артем да килгән. Малай махсус хәрби операция зонасында булган әтисен бик сагына. Я очень скучаю, иногда забываю об этом, когда чем-то другим занимаюсь, очень занят, а потом вспоминаю. Вот, и я частенько рисунки рисую, отправляю. Монда һәркем процессның үз өлеше өчен җаваплы. Берәүләр парафин эретә, икенчеләре детальләр әзерли, өченчеләре эшләнмәләрне парафин белән тутыра. Бер шәм ясау өчен ярты сәгать чамасы вакыт китә. Кирәкле материалларны хатын-кызлар бергә җыйганнар. Окоп шәмнәре хәрбиләр өчен бик тә кирәк. Әлеге шәмнәр ярдәмендә алар ашарга әзерли, җылына, аяк киемнәрен киптерә ала. Шәмнәр 4 сәгатьтән алып 8 сәгатькә кадәр яналар. Блиндаж шәмнәре ярдәмнең бер өлеше генә. Тиздән Баулы районыннан махсус хәрби операция зонасына гуманитар йөкнең чираттагы партиясе җибәреләчәк. Изге эшкә Баулы информ мультимедиа редакциясе хезмәткәрләре дә кушылды. Алар хәрбиләр өчен 150 эшпишмак пешергән. Буларның барысын да алгы сызыкка тапшырачаклар. Редакция хезмәткәрләре махсус операциядә катнашучыларга беренче тапкыр гына ярдәм күрсәтми. Хәрбиләргә дарулар, консервалар, тәм-томнар булган посылкалар элек тә җибәрелә. Һәр йөккә рәхмәт сүзләре һәм тизрәк өйгә кайту теләкләре язылган хатлар да өстиләр. Әлмәтлеләр коммуналь хезмәтләргә кор белән көрәштә ярдәм иттеләр. Габдулла Тукай проспектындагы 43-нче йортта яшәүчеләр йорт янындагы территорияны һәм парковканы кордан үзләре чистарттылар. Галиев урамындагы 35-нче йорттагы әлмәтлеләр дә битараф калмады. Шулай ук халык көче белән балалар бакчалары территориялары һәм шәхси сектордагы юллар да чистартылды. Зәйдә махсус хәрби операциядә катнашучыларны бүләкләү тантанасы узды. Өлкән сержант Сергей Скибинга батырлык өчен медале тапшырылды. Тагын 2 зәйле хәрби хәрәкәтләр ветераны таныклыгын алды. Зәйнең энергетик мәдәният сарайында махсус хәрби операциядә катнашкан өлкән сержант Сергей Скибинга батырлык өчен медале, ефрейтор Радик Имамиев һәм кече сержант Дмитрий Антоновка хәрби хәрәкәтләр ветераны таныклыгын тапшыру тантанасы узды. Сегодня уже более 50 наших военнослужащих награждены государственными наградами, боевыми государственными наградами, в том числе и гражданскими государственными наградами за участие в специальной военной операции. Почти 100% наши участники становятся участниками боевых действий. Геройларны район хәрби комиссары урынбасары Рәфис Гыймазов та котлады. Шулай ук тантанада катнашучылар һәлак булган батыр ир-егетләребезне 1 минут тынлык белән искә алдылар. Әлмәттә Алсу микрорайонында җир асты парковкасы төзергә планлаштыралар. Бу хакта район башлыгы 24-нче номерлы территориаль-иҗтимагый үзидарәнең хисап җыелышында хәбәр итте. Тимур Нугуманов микрорайонны төзекләндерү планнары турында сөйләде. Аның сүзләренчә, киләчәктә Галиев урамы белән Төзүчеләр проспекты арасындагы урында җәяүлеләр паркы урнашачак. Ләкин аны проектлый башлау өчен барлык күп фатирлы йортларның төзелешен тәмамлауны көтәргә кирәк.
Ул мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне тернәкләндерү өчен авторлык тренажерлары булдырган һәм үз реабилитация үзәген ачкан. Ләкин башта аңа куркыныч юл транспорт һәлакәтеннән соң яңадан йөрергә өйрәнергә туры килә. Әлмәттә тулы параличтан соң аякка баскан Марат Ильясовның мотивацион лекциясе узды. Баулы егете Марат Ильясов Әлмәт студентлары белән очрашты һәм тулы параличтан соң тернәкләнү юлы турында сөйләде. Ул 20 ел элек юл һәлакәтенә эләгеп, хәрәкәт итү сәләтен тулысынча югалта. У меня открывались глаза, и я немного мог разговаривать. Другого движения не было, то есть вообще не было. Руки, ноги, пальцы, вот ничего не двигалось. Я лежал, то есть даже если мама двигала, поднимала руки, ноги, или мама, или инструктор, врачи, я этого не чувствовал. Шул вакыттан алып узак тернәкләнү чоры башлана. Табиблар Маратның утыра алачагына да ышанмыйлар. Аңа төшенкелеккә бирелмәскә әнисе ярдәм иткән. Я вообще стою на ногах второй раз в жизни, это вот благодаря ей. Она была днем и ночью со мной и остается. Әнисе үз авторлык тренажерларын булдыру уенда хуплый. Ул вакытта реабилитация үзәкләре тәкъдим иткән күп кенә ысулларны үзендә сынап карагач, Марат аларның барысы да мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең ихтыяҗларына җавап бирмәгәнен аңлый. Я испытывал определенный дискомфорт, то есть невозможность заниматься, а делать нужную амплитуду движений. То есть поднять руки, к примеру, так как надо, или подвигать ногами так, как надо. И в результате потихонечку начали складываться мысли, идеи возникать, образы тренажеров, с помощью которых я бы смог эти движения делать. Образлар башта сызымнар, әннары патентланган тренажерларга әйләнә. Алар хәзер Марат Ильясовның реабилитация үзәгендә торалар. Ират физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне аякка бастыру, аларга авырлыклар алдында югалып калмаска ярдәм итү йөзеннән күп эшләр башкара. Марат Ильясов үз эшчәнлеген табиблар һәм якын кешеләренең ярдәменә җавап дип атый. Начар һава торышы игелекле эшләр өчен сәбәп булды. Әлмәтлеләр йөк машиналары йөртүчеләренә ярдәмгә килделәр. Көчле буран аркасында юллар ябыла һәм фуралар туктап, көтәргә мәҗбүр була. Берничә көн дәвамында шәһәр администрациясе шоферлар өчен туклану һәм җылыну пункты оештыра. Ярдәмгә әлмәтлеләр дә кушыла. Алар азык-төлек, су алып киләләр, кемдер хәтта машина йөртүчеләрне үз йортларына ял итәргә кертә. Двумя сумками иду домой, да. Вот с этого снегу полно, прям тропинки нет, машины стоят, и вот мальчик маленький такой ведет. Әби, можно я вам помогу? Тәнзилә Шайдуллина фикеренчә бер-береңә ярдәм итәргә кирәк. Ул ялгыз яши, хатын-кызның тормыш юлы авыр була. Һәм аның өчен кыен хәлдә калган кешеләргә ярдәм күрсәтү гадәти эш. Ул шоферларның начар һава торышы аркасында берничә көн юлда торуын ишеткәч, читтә калмый. Эш шофер Тәнзилә апага килеп юына, кайнар ашлар ашый. Я в чате в группе увидела «Мир добрых людей». Там была эта самая смс-ка. Пожалуйста, кто может пригласить к себе водителей, дальнобойщиков, которые стоят на трассе Кульшариповской. Но я сразу написала, я говорю, пожалуйста, приходите ко мне. Раил Габсалямов та инде күп еллык стажлы волонтер. Гадәттә ул дарулар яки беренче чиратта кирәкле әйберләр ташу белән шөгыльләнә. Трассадагы шоферларга да бер дә икеләнмичә ярдәмгә килә. Волонтерлар сүзләренчә, машина йөртүчеләр әле озак вакыт битараф булмаган әлмәтлеләргә рәхмәт белдерә. Әлмәт фиджитал юнәлешне уңышлы үзләштерә. Казанда республика турниры узды. Анда бөтен төбәктән 500-дән артык спортчы җыелды. Әлмәтлеләр баскетбол, картинг һәм мини-футбол кебек дисциплиналарда җиңү өчен көрәштеләр. Алар спортның барлык төрләрендә дә призлы урыннар яуладылар. Политехник, техникум һәм һөнәри көллия студентлары баскетбол буенча беренче урын алдылар. 25-нче мәктәп укучысы картингтагы ярышларда 3-нче булды. Шулай ук 25-нче мәктәп һәм Әлмәт политехник техникумы укучылары командасы мини-футбол буенча 3-нче урын яулады.
Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.